Ramazan Şerif'nin bir çox hikmetlerinden 9 hikmeti tübende beyan edilgen 9 noktadan ibaret. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr-i Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an hudellin nâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Ramazan ayında indi Kur'an. Kişilerge turu yol, hem şul turu yolundan anlatılığı. Hem hak bilen yalganını ayırışı bir kitaptır. Kur'an 2. sure 185. ayet. 1. nokta. Ramazan şerif ayında oraza tutu. İslam'ın tüp bir şartının birisi, İslam galametlerinin, İslam bilgilerinin en zorısı. Ramazan ayında orazanın bir kub Allah hikmetleri var. Allah Teala'nın terbiye itu sıfatına, kişinin içtimai yaşavına, hem şahsi tırmışına, nefsini terbiye itilüvüne, hem ilahi birgen nimetlerinin şükrine karagan hikmetleri var. Allah Teala'nın terbiyelev sıfatına beyli bulan oraza hikmetlerinden birisi şul. Allah Teala yer şarın bir nimet aşyoluğu revuşunda yaratkan. Hem nimetlerinin her türün ul aşyoluğuna min haythu la yahtesib koygan işin şiksiz terbiye sıfatın merhametli bulganın hem rahim şefkatli bulun kursatı bildirte. Ama adam balaları nadanlık perdesi astında kalıp, terli sebepler arkasında şul halinin mağnesin, yani hakikatin her vakit istedata almalar, yaki unutalar. Ramazan şerif ayında müminler tertipli bir haske revuşuna kirip, Ezel sultanının Allah'ının ziyafetine şakırılgan şekilde ağız açkan vakitte rahim itigiz buyruğun kitken kibik. Bir halde bula bu istel artında oturuşular. Şunun bilen ul buyruğa buysunalar. Şul ibadetler arkalı Allah Teala'nın şiksiz rahim şefkatine kurkem zor hem tertipli bir ibadet oraza bilen cevap birerler. Şu kadar yukarı derecedeki gıybedet bulan orazağa katlaşmayan kişiler, şın kişi ismine layık bula alırlar mısın? İkinci nokta. İzge Ramazan ayındaki orazanın Allah Teala'nın nimetlerine şükür itu yağından ehemmiyeti büyük zor. Birinci söz isimli dereste itilgençe, bir parçanın aş iğinden, miskin hizmetçi kitirgen aşamlıklarga tüylerge kerek. Ol hizmetlerge aşamlıkını kitirgeni için beyesin tülibiz. Şul halde bir kaderli bulgan nimetlerinin şın hücasın tanıma zor nadanlıktır. Allah Teala hesapsız kub nimetlerin edem balalar için bütün yer şarına taratkan. Bu nimetlerin kuzge kuringen sebepleri hem iyeleri taratuşu hizmetçilerdir. Şu an kure biz şul hizmetçilerge beyesin tülibiz. Allah layık bulmasalar da bir kub rahmetler eytebiz. Halbuki şul nimetlerinin şın hücası bulan Allah Teala şul hizmetçilerden tağın da kubrek şükürge layıklıdır. Nimetlerinin hakiki şın hücası Allah Teala ol nimet işin hadsiz şiksiz şükürge layık. Ana şükür kulu ise nimetlerini turdan turu Allah Teala'dan gilgen deyip bilu, nimetlerin kaderini anlau, hem bu nimetlerge uzunun ihtiyacını tüyü bilen bula. Ramazan şerifteki oraza şın ihlaslı, kürkem şekerinin bir aşkışıdır. Çünkü bütün vakitlerde kişilerinin kubisi şın aşlıktını tüymüyler. Şu an kure, kub nimetlerinin kaderini anlay almıyorlar. Kub kişi, kipken bir kisek ekmeknin kaderini bir gerek de bay bulsa anlamay. Halbuki bir müminin ağız aşı vaktinde şu kipken ipi tamağında bir kaderli nimet bulganın tem alu tıyğısı ispat eder. Yani o kipken ipinin şın temin tıya alır. Ul yarlı mı, patşa mı her birisinin Ramazan ayında nimetlerinin kaderin, kıymetin anlavları manevi şükür kılı bulur. Kişi uz işinden şulay uylay. Şuşu nimetlerinin hücası tügülmün. Min bularını aşağıda irikli tügül.
Özüm tiləsəm də aşı almayım. Demək, bunlar başqa zatının malı həm niğməti. Anın buyruğun kütəm, deyib, niğmətinin qədərin anlap, bir məğnəvi şükür qılır. Şudur əvüşşə, tutulğan uraza kub yaqlardan kişinin çin vazifası bulğan şükürnin aşqışı hükümündə bulur. İkinci nöqtə. Urazanın ictimai turmuş bilən beyli hikmətlərindən bir hikməti şul. Kişilər maddi yaqdan dirli dərəcələrdə yaratılğanlar. Allah Teala şul digisizlikkə nigizlənib, baylarını yarlı bulğanlarga yerdəm itirgə şaqara. Buyruğu bilən şunu işlərgə quşa. Halbuki baylar yarlarının qayğılı xəllərin həm açlıqların uraza tutqan işraqdağına bilələr həm anlayılar. Uraza bulmasa, uzlərin günə uylaşı bir kub bay açlıqının yarlı bulunun ni qədər qazaplı, qayğılı həm yarlı kişinin ni qədər şəfqətkə muhtaj bulların anlay olmaslar idi. Bu yaqdan qarağanda kişinin tabiqatinə uğraşdırılğan şəfqətlilik isə haqiqi şikirinin nigizidir. Hər kim niçik də bulsa, uzundan yarlara kişini taba ala. Ul alarga şəfqət kursatirgə vazifalı. Əgər uraza ayında açdırırğa məcbur bulmasa, muhtaj kişiga şəfqət kursatib, deyişi yerdəmini qıla olmaz. Buldırsa da, kamil yönəlişdə bulmaz. Çünki muhtajlıqnın ni ikənin uz şəxsi misalında duymaz. Dördüncü nöqtə. İzgi Ramazan şərifdəgi urazanın nəfsinin tərbiyəsinə beyli bir kub hikmətlərindən bir hikməti şul, kişi nəfsi uzun irikli, həm azad deyib bilə, hər nəsəni uzun bulduran, uzun tavam deyib, uzun ilah dərəcəsində sanıy, həm uzun tiləgəncə yaşar gətiliy. Hesabsız nimətlər bilən tərbiyə itirgənin, həm uzunun sınalğanın anlab yitkirmiy. Ул турыда аңларга теләми, бигрәк тә бай булса, карак шикелле Аллаһ Тәаләнең ниғмәтләрен хайваннарша йотар. Ураза вакытында һәр адам шуны аңлый. Мин хуҗа түгел, ә киресенчә Аллаһ Тәаләнең хуҗалыгында эшчемен. Иреге булмаган кыл иң гади, иң аңсат нәрсәне дә эшли алмый. Кулын су артыннан да суза алмый. Шул хуҗа булу фикере югалып китә. Шин хақи вазифасы болған шікір құлуға әйленіп қайтыр. 5-ші нұқта. Рамазан шәриф айындағы уразанның хикметлері көп. Алладан тағын бірсі шул. Ураза кішінің әхлағын тізетір. Нашар іш ве гынахларынан ваз кешірір. Кіші нәфіслілік турында хабардар болмауы арқасында өзін ұныта. Ішіндегі хатсіз кішсізлігін, өзінің ғай дәрежедегі ярлылығын, кемшіліклерін көрмәз, һәм көресі де келмәз. Зағиф, кішсіз икәнін білмәз, һәм тиз бұзыла, тарала тұрған ит вә сиектен ғибәрәт болу турында уйламаз. Тәнін тимірден нық, өзінің дүниеде мәңгі яшәуін уйлап, хиялланыр. Шул надалық арқасында Аллаһ Тәаләне ұнытып, өзін дүнияға тапшырыр. Дөньяны гына уйлар, тәмле нәрсәләргә кызыгып, нәфсенә буйсынып, Аллаһ Тәаләнең үзен рәхим, шәфкать белән тәрбияләвен онытыр. Дөнья тормышының нәтиҗәсен һәм ахырын бер дә уйламас. Нашар әхлак ишендә бу талып яшәр. Менә шушы Рамазан айындагы ураза иң наданнарга, иң кире кешеләргә дә аларның кешсез, зәгыйф һәм ярлы булуларын кисәтеп bildirir. Kişi aş bul arkasında aş kazanı turunda uylar. Aşamlıklarga gayet de muhtaç bulganın anlar. Dene ne kadar zayıf, şeri tırgan bir eybir ikendigin xatirine düşürür. Ne xatli mihriban, şafqatke muhtaç buluğun şın şınlap anlar. Şunan son, Firavun şekilde tekabirlenuden vazgeçip, uzun zayıf, kişsiz ikendigine düşünüp, Аллаһ Тәаләнең хозурына кайтырга теләр. Һәм мәгънәви шөкер кулы белән рәхмәт ишегенә шакырга әзерләнер. Әгәр гафләт калбын бузмаган булса. 6-нчы нукта. Рамазан шәрифтәге уразаның Коръәннең индерү белән бәйле булган бик күп хикмәтләреннән
берсен генә әйтеп үтәбез. Коръан Кәрим Рамазан айында индерелгән. Коръан индерелгән вакытны искә алып, аны яхшы каршы алу өчен кеше Рамазан шәрифтә үзен ашау ишедән тыйып, начар эшләрдән сакланып, фәрештә шикелле булырга тырышырга тиеш. Шуларны аңлаган хәлдә кеше Коръәнне әле генә иңгән кебек уку һәм тыңлау һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен беренче иңгән вакытындагы шикелле пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи вәсәлләм ишеткән кебек тыңлау яки Джибраил фәрештәдән, бәлки Аллаһтан килгән кебек тыңлау изге хәлгә ия булыр. Шул Коръәнне укып башка мөэминнәргә ишеттерер һәм Коръәннең иңү хикмәтен билгеле бер дәрәҗәдә күрсәтер. Рамазан айында ислам дөньясы бер мәчет рәвешенә керер. Шундый мәчет ки, миллионнарша Коръән хафызлары шушы мәчетнең пышмакларында Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен кешеләргә ишеттерерләр. Һәр бер Рамазан, шәһрур Рамазан аллази унзила фихил Коръән, Рамазан айында инде Коръән аятының мәгънәсен бик нурлы, якты бер сурәттә күрсәтер. Рамазан Коръән айы икәнен исбат итәр. Ислам галәме җәмәгате шушы ихлас белән ул Коръән хафызын тыңларлар. Башкалар үз үзләренә укырлар. Шундый бер хәлдә изге мәчеттә түбән, пышрак нәфснең теләгенә буйсынып, ашау ишу аркасында шул нурлы галәмнән чыгу никадәр ямьсез күренсә, ул мәчеттәге җәмәгатьнең рухи нәфрәтенә никадәр душар булса, шул кадәр Рамазан шәриф айында ураза әһелләренә каршы килүчеләр дә шул дәрәҗәдә гомум ислам галәменең мәгънәви нәфрәтенә һәм хурлавына душар булырлар. 7-нче нокта. Рамазан шәрифнең уразасы дөньяда ахирет ишен гамәл кылу максаты белән җибәрелгән адәм балаларының шул ахирет ишен гамәл кылуга бәйле булган бик күп хикмәтләреннән берсе шул. Рамазан айында һәр бер изге гамәлнең савабы мөнләгәндер. Хәдистә әйтелгәнчә, Коръәннең һәр хәрефенең 10 савабы бар. Ул 10 савап, 10 яхшылык саналып, 10 җәннәт җимеше бирер. Ә Рамазан айында исә Коръәннең һәр бер хәрефе 10 гына түгел, әлбәлки 1000 Аятел Кирси кебек аятларның һәр хәрефе меңләгән савапка ия булыр. Рамазанның җомгаларында уку тагын да саваплырак. Кадер кичәсендә Коръәннең һәр бер хәрефенә 30 мең савап бирелер. Һәр хәрефе 30 меңлек савап җимеше бирә торган Коръән Кәрим шундый туба агачы, җәннәт агачы шикелле була ки, ул миллионлаган мәңгелек җимешләрен Рамазанда мөэминнәргә ирештерер. Менә шул изге файдалы сәүдәгә карап уйлан. Бу хәрефләрнең кадерен, кыйммәтен белмәүчеләр ни хәтле зыян күрүләрен аңла. Рамазан шәриф айы ахирет сәүдәсе өчен ачылган бик файдалы күргәзмә, бер базар шикелледер. Рамазан шәриф айы рухи азыклар алу һәм ахирет өчен нәтиҗәләр ясау өчен бик уңышлы, җайлы бер вакыттыр. Яхшы гамәлләрнең күбәеп артып баруы, бәрәкәтле язгы яңгыр шикелледер. Кешеләрнең Аллаһ Тәгаләнең тәрбия итү сыйфаты һәм күркәмлеге каршында зур гыйбадәт булып тора. Аллаһ Тәгалә идарә итүенә караган изге бер бәйрәме хөкемендәдер. Шуның өчен Рамазанда Аллаһ Тәгалә кешене ашау ишедән, начар гамәлләрдән, начарлык эшләүдән тыяр өчен уразаны фарыз кылган. Уразалы булу аркылы кеше хайван дәрәҗәсеннән фәрештә дәрәҗәсенә күтәрелеп, изге кеше буларак Аллаһ Тәгаләнең күркәм исемнәре чагылган изгезге шикелле булыр. Әйе, Рамазан шәриф бу вакытлы дөнья тормышында кыска гомердә мәңге гомер һәм яшәүне эченә алыр. Мөэминнәрне шул мәңге тормыш иясе итәр. Рамазан айы 80 ел гомер нәтиҗәсен казандырырга мөмкин. Ул кадер кичәсе Коръәндә хәбәр ителгәнчә 1000 айдан хәйлерәк булганын исбат итәр. Әйе,
нәк менә бер патша үзенең хөкемдарлыгы вакытында тантаналы көннәрне бәйрәм итәр. Патша үз кулы астындагы халыкларны ул көндә гадәти канунлар кысасында түгел, ә бәлки үз шәхсенең игелекләренә вә киң хызурына кабул итеп, үзенә юнәлтер, үзенә тугрылыклы булган милләтенә махсус илтифат күрсәтер. 18 мең галәмнең патшасы Хак Тәгалә 18 мең галәмгә карата махсус фәрманы булган Коръан Кәримне Рамазан айында индергән. Бу Рамазан айы Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән бәйрәмдер. Шушындый бәйрәм көнендә аңа лайык бер кыл булыр өчен хайвани эшләрдән бизеп, ураза тоту фарыз кылынды. Ураза аш казаны эшенгенә түгелдер. Һәр бер агзага ураза тоттыру, ягъни агзаларны харам эшләрдән тыю. Мәсәлән, телне ялган, гайбәт сөйләүдән, начар сүзләрдән айырып тору белән телгә ураза тоттыру. Һәм ул телне Коръән укып, зикер кылу, тәсбих әйтү, тәүбәләр саваплар белән шөгыльләндерү, ә күзеңне харамнан тыю, яхшылык белән, гыйбрәт белән галәмгә карау, кылык белән хак изге сүзләрне ишетеп, Коръән тыңлап, уразаны үткәрү шын уразалы булуыңа ирештерер. Болай да аш казаны гәүдәдә иң зур бер фабрика булу аркасында ураза белән аңа ял иттерелсә, башка җиһазлар, әгъзалар җиңел генә аңа буйсынырлар. 8-нче нокта. Рамазан айының кешенең шәхси тормышына бәйле булган бик күп хикмәтләреннән берсе шулдыр. Ураза кеше өчен мөһим бер дару, матди һәм мәгънәви яктан бер төрле диета шикелледер. Медицина ягыннан да тәнгә бик яхшыдыр. Чөнки кеше нәфсен тыя алмыйча, бик күп ашау ишу белән матди яшәешкә зыян китерә. Шулай ук харамны белмичә, һәр нәрсәне ашау мәгънәви яшәүне дә агулый. Нәфис кешенең дилбегәсен кулыннан алып, аны теләсә кая юнәлтер. Шулай итеп, кеше нәфсенә хуҗа була алмас. Рамазан шәриф айында кеше ураза аркылы үзен диетага күнектерер. Аз ашар һәм бойрык тыңларга өйрәнер. Зәгыйф аш казанында әле эшкәртелмәгән ризык өстенә күп ашап тутырмый. Шуның нәтиҗәсендә ауруларны җәлеп итмәс. Әмер тыңларга ияләнү аркасында хәләл ризыкларны ашамаганлыктан хәрәмнәрдән тыйылыр өчен кешедә акыл һәм шәригатьтән килгән сәләт туар. Кешеләрнең күбесе еш кына ачлыкка дучар була. Шуңа күрә алар ачлыкка һәм сабырлыкка күнегер өчен аз ашарга тиеш. Рамазанда якынча 15 сәгат, сәхәрсез булса 24 сәгат дәвам иткән ачлыкка түзеп тору бик файдалы. Бәләләрнең авырлыгын сабырсызлык һәм түземсезлек арттыра. Бу ике авыруның дәвасы – ураза тоту. Кешенең аш казаны зур бер фабрика дигән идек. Аның бик күп хезмәтчеләре бар һәм аш казаны белән бәйләнешле бик күп җиһазлар, әгъзалар, ягъни органнар бар. Әгәр ул фабрика ашау ишедән тыйылып, ял итмәсә, хезмәтчеләре үз гыйбадәтләрен онытып, ашау ише белән генә шөгыльләнерләр. Бүтән хисләр дә нәфсенә буйсына башлар. Әһәмиятле изге вазифаларын онытып, аш казаны гына кайгыртырлар. Шуның өчен электән изге кешеләр үзләрен аз ашарга ияләндергәннәр. Ураза вакытында кешенең бөтен хисләре һәм эчке җиһазлары бер төрле рухи фәрештәләр шикелле изге тәмнәр алып, шул изге гамәлләр белән кызыксынып яшәрләр. Шуның өчен Рамазан айында мөэминнәр үзе казанган дәрәҗәсенә карап, төрлечә аерым-аерым нурлар алырлар. Акыл, калп, рух кебек хисләр ураза аркылы зур дәрәҗәгә күтәрелер. Аш казаны еласа да, алар елмаеп килеп торыр. 9-нче нокта.
Рамазанның уразасы турыдан туры кеше нәфсінің тәкәбірлеген сындырып, кешсіз болғандығын көрсәтер. Уразаның кешеге аның абид, әйбәдәт қылушы, Аллаха қылық итуші икәнлеген білдіруі яғыннан бик көп хикмәтләре бар. Берсе шул. Нәфіс Раббысын тәрбиешісі болған Аллахны танырға теләмәс. Фирғаун кебек үз-үзін тәрбиелі алыр дейіп уйлар. Не қадар ғазап берілсе де, жафаландырылса да, жазаландырылса да, шул қараш анда қалыр. Ашлық ісе ул тамырны тиз кисәр, яғни уалтыр. Ураза кіші нәфсіндә урнашқан фирғаунлық хисенә хыжум итәр. Ғажиз, зағиф бір қыл булғанын нәфсенә белдерер, иретер. Хадисның риуәйәтләрендә бар. Аллаһ Тәгалә нәфсене бай иткәч сораган: "Мин кем? Һәм син нәрсә?" Нәфс: "Мин, син" дип җавап биргән. Аллаһ аны утка атып газаплар биреп тагын сорады: "Мин кем? Һәм син нәрсә?" Нәфс әвәлге шәүк: "Әнә, әнтә, мин, син" инде дип әйткән. Үзенә нинди җәзалар бирелсә дә, шул тәкәбирлегеннән ваз кичмәгән. Соңра ачлык газабын биргән, аш калдырган. Шуннан соң тагын сораган: "Мән әнә вә мә әнтә?" Мин кем? Һәм син нәрсә? Нәфис әйткән: "Әнтә Раббир Рахим вә әнә абдукал аҗиз." Ягъни: "Син минем Раббым, рәхимле тәрбиешем. Мин синең кешсез бер кылың." Аллаһумма салли ва саллим аля сайидина Мухаммадин салатан такуну лака ридаан ва ли хаккихи адаан биадади сваби қираати хуруфи ль-Қуръан фи шахри Рамадан ва аля алихи ва сахби ва саллим. Субхана раббика раббил аиззати амма ясифун ва саламун аля ль-мурсалин ва ль-хамду лиллахи раббил аламин. Амин.